Механизаторлар техникаларны ремонтлап, әзерлек сызыгына бастырганнар. Оларның барысы да янгын сөндүрү кораллары, медицина аптечкалар белән җиһазландырылган. Механизаторларның техниканы йөртү хукукы бирә торган таныклыкларында тиешле категорияларда бар. Районнарда как раз кормозаготовкага кормохранилищеларны текшереп йөрибез. Бүтән заготовкаларга әзерме, юкмы, пресс-подборщикларын, граблеворошилкаларын, кормоуборочный техникаларын, шулай ук сенажный ямаларын. Август агрофирмасы әзер 100% күренеп тора. Бүтән расписодержлары бүтән халыкның бар, әле менә бүген яңалар. Охрана труда закрепленный кешеләре бар, техника безопасности бүтән куллары куелган, үтелгән. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, Сабантуй алдыннан механизаторлар беренче укоска керергә планлаштыра. Суыклар күп еллык үлән мәйданнары үсүен тоткарласа да, терлек азыгы запасы кирәкле күләмдә тупланыр дип уйлыйлар. План нигезендә басуларга кирәкле күләмдә тагын өстәмә 1 еллык үлән чәчелгән. Барлыгы район буенча 2800 гектарда күп еллык үлән, 2000 гектарда кукуруз чәчелде. Шуның өстенә әле 890 гектарда 1 еллык үлән. Һәм инде без күп еллыкны арттырга 1400 гектар күп еллык үлән быелда чәчелде. Задача куела бер шартлы терлеккә 40 центнер азык берәмлеге тупларга. Мен инде менә икенче сезонга кирип барам. Алла бирсә дигәндәй. Киргә монда абый үзенең артыннан тартты инде. Әйдә, монда шәһәргә китмә, анда югаласың, монда кирип кара, үзеңне нитеп кара диде. Мин күп уйламыйча инде абый артыннан кирдем монда эшкә. Комиссия агрофирманың азык саклау мәйданчыкларын да карады. Стенаж һәм силос солы базлары ремонтланган, дезинфекция үткәрелгән. Аларны каплар өчен кирәкле материаллар әзерләнгән, консервантлар әзер ди авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.